الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرلي тамашачылар. Эфирда Әлифба Qur'an уку сабаклары тапшыруы. Без ғәрәп графикасы белән танышуыбызны һәм бөек Qur'ани Кәрим язылган телдә укырга өйрәнүебезне дәвам итәбез. Безнең тапшыруыбыз чыгарылышлары сезгә Qur'an китабын укый башларга һәм Qur'анның санап бетергесез бәрәкәтенә ирешергә ярдәм итәр дип өметләнәбез. Аллаһ Тәгаләнең илчесе Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйткән: Ике кешедән кала бер кемнән дә көнләшергә ярамый. Беренчесе ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Qur'an гыйлеменә ия булып, аны көне-төне укучы кеше. Ә икенчесе Аллаһ Тәгалә биргән байлыкны ислам юлында көне-төне фида кылучы кеше. Бүгенге дәресебезнең темасы ғәрәп графикасының аерым бер билгесе Хәмзә турында булыр. Хәмзә билгесе язуда кечкенә генә айн хәрефенең сүз башындагы формасын хәтерләтә. Хәмзә саңгырау, шартлаулы, бугаз тартык аваз булып тора. Ул тавыш ярылары кысылу нәтиҗәсендә барлыкка килә. Аның дөрес әйтелешен алга таба мисаллар ярдәмендә үзләштерербез. Әйдәгез, иң элек Хәмзәнең язылыш вариантларын карап үтик. Хәмзә юл өстендә үзе генә дә аерымланган хәлдә килә ала. Шулай ук махсус ас куймалар, ягъни подставкалар, мәсәлән, әлиф, вау, я хәрефләре өстендә языла ала. Мондый очракта бу хәрефләр карасил Хәмзә, ягъни Хәмзәнең урындыклары дип атала. Әйдәгез, Хәмзә әлиф өстендә һәм әлиф астында килгән очраклар белән мисаллар карап үтик. Әгәр Хәмзә белән янәшә фәтха хәрәкәсе килсә, Хәмзә дә, фәтха дә әлиф өстенә куела. Ә кәсрә килә икән, икесе дә әлиф астына куела. Хәзер шушы очракларны сүзләр эчендә карыйбыз. Игътибар итегез, беренче сүздә иң элек әлиф килгән. Аның өстендә Хәмзә белән фәтха билгеләре. Барысы бергә алар дип укыла. Киләсе иҗек һә. Монда һә хәрефе сүз башындагыча язылган, чөнки әлиф үзеннән соң килгән хәрефләргә тоташмый. Һәм өченче иҗек ду. Сүзне тулысынча укыйк. Һә ду. Әһәду. Киләсе сүз. Беренче хәреф фәтхәле син. Иҗекне сә дип укыйбыз. Икенче хәреф хәмзәле әлиф. Һәм өстендә фәтхә дә бар. Бу иҗек аерымланып дип укылачак. Алдагы иҗек белән бергә укып карыйк. Сә. Соңгы хәреф ләм. Өстендә шулай ук фәтхә. Иҗекне лә дип укыйбыз. Сүзне тулайым укыйк. Сә, лә. Сәәлә. Киләсе мисал күрәбез. Беренче хәреф әлиф. Астында Хәмзә һәм кәсрә тора. Бу өч билге бергә и дип укылачак. Аннан соң фәтхәле нун хәрефе килгән. Алдагы дәресләрдән хәтерләсәгез, нун монда икләтеп укыла. Чөнки өстендә тәҗдид билгесе дә бар. Сүз тулысынча иннә дип укыла. Иннә.
Алга таба барабыз. Беренче хәреф фәтха белән килгән қаф, қа дип укыйбыз. Икенче хәреф ра, шулай ук фәтхәле, қа, ра. Өченче хәреф хәмзә һәм фәтха билгеләре белән килгән әлиф. Ул аерымланып дип укылачак. Әйдәгез бергә укып карыйк. Қа, ра, Қара. Киләсе мисалга күчәбез. Беренче хәреф фәтхәле мим, мә дип яңгырый. Икенче хәреф сәкенле һәм хәмзәле әлиф. Димәк, иҗекне кистереп мә дип укыйбыз. Өченче хәреф янә фәтхәле мим, мә. Һәм соңгысы дамма белән килгән ра, ру. Сүзне тулысы белән укыйк. Мә, ру. Мә, ру. Әйдәгез, тагын бер мисал. Беренче хәреф я, өстендә фәтхә, я. Киләсе хәреф нәкъ алдагы сүздәге кебек сәкенле һәм хәмзәле әлиф. Димәк, иҗекне кистереп я дип укырбыз. Өченче хәреф каты, ха. Аның өстендә дамма бар. Ху дип укыйбыз. Һәм соңгы хәреф зәл. Шулай ук даммалы зу. Сүзне тулайым укыйк. Я ху зу. Я ху зу. Хәзер я һәм вау хәрефләре өстендәге хәмзә белән килгән сүзләрне карыйк. Мисал тактада. Беренче хәреф даммалы каф. Иҗек ку дип яңгырый. Икенче хәреф кәсрәле ра, ри килеп чыга. Һәм өченче хәреф я. Аның өстендә хәмзәне күрәбез. Хәмзәнең хәрәкәсе фәтхә. Бу очракта укуда я хәрефе исәпкә алынмый, ул хәмзәнең ас куймасы булып тора. Шуңа без фәтхәле хәмзәне генә укыйбыз. Ул дип яңгыраячак. Сүзне бергә җыеп карыйк. Ку, ри, Ку-ри. Тагын бер мисалны карыйк. Беренче хәреф даммалы я. Аннан соң сәкенле нун. Иҗек юн дип укылыр. Киләсе хәреф шин. Ул кәсрә белән килгән ши. Юн ши. Һәм соңгы хәреф я. Өстендә даммалы хәмзә тора. Димәк, хәмзәне генә укыйбыз. Юн ши у. Юн ши у. Күргәнегезчә, я хәрефе бу очракта укылмый. Хәмзә өчен ас куйма булып хезмәт итә. Тагын бер мисал. Беренче хәрефебез мим. Ул дамма белән килгән му. Киләсе хәреф вау. Аның өстендә хәмзә белән фәтхә. Вау белгәнебезчә бу очракта укылмый. Ул хәмзәнең ас куймасы, урындыгы булып тора. Фәтхәле хәмзәне генә дип укыйбыз. Алга таба тәшдидле һәм кәсрәле зәл хәрефе. Димәк, ул икеләтелә муәззи. Һәм соңгы иҗек ну. Тулысынча укыйбыз. Муәззи ну. Муәззи ну. Хәмзә билгесе тагын бер төр нигез ас куйма өстендә килә ала. Сез аны экранда күрәсез. Сүз башындагы һәм
сүз уртасындагы язылышы. Әйдәгез, моңа да мисаллар китерик. Иң элек фәтхәле қаф хәрефен күрәбез. Аннан соң хәрәкәсез әлиф. Узган дәрес темасын озын сузык авазларны искә төшерәбез. Әгәр хәрәкәсез әлиф алдыннан фәтхәле хәреф килсә, иҗек озын итеп укыла. Димәк, монда қа дип түгел, қа дип сузып укыйбыз. Әлифтән соң без әле генә карап үткән нигезле хәмзә тора. Астында кәсрә бар. Қа и. Һәм соңгы иҗек тәнвин даммәле мим хәрефе. Мун дип яңгырый. Сүзне тулысы белән укыйк. Қа-имун. Қа-имун. Киләсе сүз. Беренче хәреф кәсрә белән килгән бә. Аннан соң хәмзәне күрәбез. Хәмзә өстендә сәкин. Шулай итеп, әлеге иҗек би дип кистереп укылачак. Өченче хәреф син. Өстендә фәтхә. Сә. Сүзне тулысынча укыйбыз. Би сә. Би сә. Алга таба барабыз. Тагын бер сүз. Беренче иҗек шулай ук кистереп укыла торган би. Чөнки хәмзә өстендә сәкин бар. Икенче иҗек ру. Бергә укыйбыз. Би ру. Би ру. Хәзер хәмзә билгесе юл өстендә үзе генә килгән, ягъни ас куймасыз булган мисалларны карыйк. Беренче хәреф син. Аның даммасы бар. Аннан соң хәрәкәсез вау хәрефе тора. Димәк, иҗек озын итеп су дип укыла. Һәм азактан хәмзәне күрәбез. Аның монда бер нинди ас куймасы урындыгы юк. Өстендә фәтхә хәрәкәсе язылган. Димәк, хәмзә белән фәтхә бергә аерымланган иҗеген бирә. Сүз тулысынча булай яңгыраячак. Су-ә. Су-ә. Һәм бүгенге дәресебезнең соңгы мисалы беренче хәреф җим. Фәтхә билгесе белән килгән. Аннан соң хәрәкәсез әлиф. Димәк, иҗекне сузып җә дип укыйбыз. Алга таба хәмзә. Ул да фәтхәле беренче иҗек белән бергә җә дип укыйбыз. Һәм соңгы иҗек ху. Һә хәрефенең аерым язылышын онытмадыгызмы әле? Менә шушы зур түгәрәк була инде. Сүзне тулысы белән укыйк. Җә ху. Җә-әһу. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, бүген без үзенчәлекле хәмзә билгесе белән таныштык. Аны гарәп сүзләре эчендә танып алып, дөрес итеп укырга өйрәндек. Аңлаешлы һәм файдалы булгандыр дип өметләнәбез. Киләсе очрашуларга кадәр, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.